Hayırlı kиш, яңа ел белән сезне. Бүген 21 март көн белән төн тигезләшкән вакыттан башлап, дөньяда йөзләрчә миллион кеше яз килүне һәм яңа елны каршы ала. Алар арасында без төркиләр дә бар. Шуңа күрә язның беренче көне, елның беренче көне котлы булсын дигән открыткаларыгызны туганнар төркеменә тагын бер кат юлласагыз да була. Шыннан да Наурыз милли бәйрәм буларак Татарстанда да билгеләп үтелә. Әмма игътибар итегез, башка халыклардагы кебек киң кулай җәеп, дәүләт бәйрәме дәрәҗәсендә түгел. Бүген форсаттан файдаланып, студиябыз кунаклары белән Наурыз бәйрәменең асылы, килеп чыгышы һәм табигать уянган бу чорда фарыз булган гамәлләр турында сөйләшербез. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар. Бәйрәм белән сезне дип әйтсәк тә дөрес булыр. Иң элек Фәнзилә ханым сезгә мөрәҗәгать итәрбез. Наурыз ни дәрәҗәдә Татар халык бәйрәме дип әйтә алабыз без? Әлбәттә, без бик борынгы заманнардан бирле кояш календаре нигезендә борынгы төрки татар заманнары күз алдына китерәбез инде. Кояш календаре нигезендә көн иткәнбез, әлбәттә, ул безнең өчен шушы хәзердә без бит инде язны яңа шур көн күрешнең яңа этабы буларак күңелебездә без аны чыннан да шулай каршы алабыз. Ләкин шын мәгънәсендә Наурыз менә бөтен төрки халыклар бәйрәме һәм шул исәптән татарлар бәйрәме дип авыз тутырып әйтә алмыйбыз. Бердән ул төркиләр арасында да шулай ук зур бер төркемне тәшкил итми. Әйтик, менә безнең көнчыгыш Себердәге һәм инде Алтай тирәсендәге бер генә төрки халыкта да, аннан соң инде безнең якутларда алар Наурызның нәрсә икәнен белмиләр. Менә Наурызны зурлап үткәрә торган Türkiye kavimlerine kararsak, ul bizden Azerbaycan, Özbekistan, bir kadar Kazakistan, Kırgızlar bir kadar, hem indi Tojikler elbette alır Farsı tilli, Türkmenler. Endi bik zorlap, bütün tradisiyalar hazırda saklana turgan, zor itib ütkərlə turgan, ilk zor beyram, 12 gün boyu beyram eteler, ol İranlılar. Hem indi biz anı bilemiz, bu Navruz'un hazırgı dib eytiginde asılındağı әлеге Türkiye devletlerde ütkərlə turgan zor beyramның asılında o zürtüşlük, yani biz anı Zoroastrizm deyiz, utqa tabunuşlar tradisiyasında İslamға kadar bulgan tradisiya negizinde barlıqqa kilip, onun bütün iştəligi dib eytiginde, hem indi o bir kadar bizim Tatar halkına da kirgen. Hem kiri yola gajab kızıqla. Ol indi birinci şiratda kirgen bizge sufi şairler, sufi medeniyet, bigirək də Naqşbandiyyə tariqati arqılı. Hem indi, əgər də bugünkü gün bilən barlıyız ikən, ütkən biləmine bütün bulğan yazma medeniyetini aktarıp çıksaq, onda biz elbette görürüz bu dini iştelikni, Allah'a Teala'ga bulğan münasebetni, ona zikir eytülər, onlar barısı da әлеге eytip gitkənibizcə, Sufi edebiyatının barlıqqa kelgəndən son xalq mədəniyyətinin asılın anlap, onu indi üzünə görə bir texnologiya etib, taratıp, bizgə də şulay kelib erişkən. Həm biz ana görəbiz şəkirtlər dəftərlərində, biz alarını görəbiz beyitlərdə, Navruz beyitləri var, qajab qızıqlı. Bir beyit negizində Xeysənbətinin bitxət əsəri də var. İki qız Navruz vaxtında sırap biriler medresege okurga kirerler de yigitler bolup, ondan sonralarını jitlikken kızlar bolgaç koyup çıgaralar da, ondan sonralar Navruz vaxtında tamak duydurup üdeni geyriler. Hem indi bizim gomman halkının akılında bir üge kirgen kişiye ninedir rizq beri, aşık kez көрсету, aşatı, işirti, o bizim kanımızda. Şuna göre lakin men özüm менә шул күңелдән әйтәм, әгәр дә безнең нидә булса берәр татар авылында Наурыз үткәрәбез дип тотыналар икән, әлбәттә үткәрсеннәр. Ләкин әлеге дә баягы бер кадәр асылын аңлап, менә бер көнлегенә мәдәният хезмәткәрләренең чатларын ВКонтакте төркемнәрендә күреп шаккаттым. Наурызга бирне җыярга чыктылар шимбә көнне. Шәрик авылда. Бу безнеңчә бу татарча Наурыз. Монсы татарча булсын дине, ләкин шул гына урынын бер төрле ассызыклап узасы килә. Нақшбандия тарикатының дөрестән дә көчәйгән, көчле булган вакытлары шул исәптән татар зыялылары, имамнары арасында ул тарикатка үзләреннән зур өлеш керткән һәм бүгенге көндә дә дәрәҗәле кешеләр саналучылары бар. Һәм инде Дагыстан якларыннан килеп, монда менә татарлар, алар безнең инде укытучыларның устазлары булганнар дип, әлеге көндә дә алар йөриләр, онытмыйлар дип әйтүем инде. Ягъни без Наурузның татар халкына кирүе шул Нақшбандия тарикатлары заманында нишенче гасырларда дип әйтә алабыз шуны. Мәсәлән, мисал өчен безнең менә мин исәпләгән, мин тапкан дип әйтегәндә, иң беренче чыганак Наурузга бәйле такмаклар чыганагы ул Мәүлә Кылый иҗаты. Мәүлә Кылый иҗаты ул 1730 елда ул туа.
Демәк, ул инде килеп чыга безнең 18-нче гасыр. 1630 елда ялгыш әйтәм, 1700 түгел. Ул безнең 17-нче гасыр, аның касиделәре бар. Һәм ул касиделәрне укысаң, алар гаҗәп тәңкәр киләләр 12-нче гасырда иҗат иткән Санаи дигән афган суфи шагыйренең, аның бар Кышлар дугасы дип без аны беләбез. Ләкин ул инде тәсбих әт-туайра дип атала ул. Тәсбих 33 кыш Аллаһы Тәгаләгә Нәүрүзгә мөнәсәбәтле яз килде, яз җитте дигән Аллаһы Тәгаләнең 33 эпитетын, 33 исемен тәсбих дигәч аңлыйбыз. 33 99 тапкыр менә шушы эшләнгән, шушы итеп иҗат ителгән әсәр һәм бик җайлыгын әйтеп Мәүлә Кулый аны татар дөньясы өчен тәрҗемә итә дә. Һәм инде без аны Мәүлә Кулый иҗатының әсәре Нәүрүз касиделәре дип беләбез. Менә яз килде дип әйттегез. Илгизар абый, сездән сорыйсым килә. Яз килде дип әйтә алабызмы? Гомумән менә 21 март ул безнең киңлекләр өчен нинди чор? Бу чыннан да яз башымы, кыш ахырымы, ничегрәк? Мин шуны гына сүзгә кушылып әйтеп китим дигәнем, бәйрәм белән сез без тәбрикләдегез, бик зур рәхмәт. Ләкин күп кенә галим кешеләренә 21 март көн белән төн тигезләшкән көне безнең өчен үзенә бер вакыйга булып тора. Чөнки бу көннән без чын яз килеп җитте дип исәплибез, ансы шулай бәйрәм ул. Ләкин безнең өчен эш башлана. Нинди эш башлана? Менә хәзер бит инде табигатьтә бөтен әйбер уянып китә. Табигатьтә үсемлекләр әкренәп бөреләре чыга башлый, шулай бит инде. Күп тормас, бер ай, 2 ай эчендә бөтен әйбер чәчәк атып безгә җиләген, җимешен бирә башлый. Мин инде күбрәк шул орнитолог буларак кышлар белән шөгыльләнгән, шуңа күрә безнең өчен ул үзенә бер көн була инде, исәпләнеп тора. Чөнки менә шул көннән алып без карыйбыз. Мәсәлән, 21 мартка кадәр кышлар очып килсә, очып кайтып туган якларында кайткач та кара каргады мәсәлән алабыз инде, грач дигәндә, урысча дигәндә. Оясына килеп, ояларын яңадан төзеп әзерләнә башлый бала чыгарга. Ул чакта без әйтәбез, яз иртә килеп җитте дип. Менә бу ел без карап торабыз, кара каргалар, ләкин башка кышлар кайттылар юлъяклардан, ләкин алар ояларын карап нитеп әле ашыкмыйлар. Шуңа күрә без әйтәбез, яз килеп җитте, Аллага шөкер ансы, яз үз чираты белән үз вакыйгаларын әкренәп безгә күрсәтеп тора, әкренәп шул бер ай эчендә. Берничә атна үткәч, Алла берсә, бөтенесендә без күзәтәбез, кышлар да сайрый башлый, biz аларның сайрыларын да ишетеп калабыз, кышлар әкренәп бала чыгара башлыйлар. Ул бездә генә түгел, кышлар гына түгел, башка җәнлекләрдә, аларда белә. Димәк, фәндә дә 21 мартта яз килә. Аңа катлык фәндә дә 21 март көннән алып яз килә. Менә безгә ул әйтәм 21 көн үзебез көтеп торган көнебез дип әйтәм. Илгизар әфәнде, сез кара каргалар турында шундый матур итеп сөйлисез, име үзе. Сез миңа шунысын әйтегез, казлар кайсы тирәдә безнең кайтама юкмалар? Казлар? Кыр казлар. Менә карак зәле. Бөтен күчмә кышлар арасында аларның күбесе бит инде без белгәнчә алар арасында күп кенә өлеше су белән бәйләнгән алан яшәүләре. Казлар да, үрдәкләр дә, торналар, шәүкә деминде, акчарлаклар. Менә алар безгә кайтып төшәләр, су чыга башлагач кына. Менә һәр мартта безнең һәр бит инде март ахырында әкренәп ри башлый бузлар. Шул вакытта су ачыклануы белән аларны без күзәтәбез. Ләкин бу ел менә бик кызык кына бер вакыйга булды әле. Үзебездә шаккатып карап тордык. Күп кеше менә безгә шалтатып әйттеләр. Әле март менә башландыгына 8 март бәйрәмендә миңа уже шалтыратып әйттеләр. Акчарлак, бик зур акчарлак хатуни дип әйтәбез инде безне татарча дигәндә, урысча дигәндә татарчасы тәрҗемәсен кызганыч һәм дөрес әйтүен куркам. Шул безгә акчарлак кайтып төште. Суда юк бит әле. Әле суык көннәрдә булган ул көндә. Менә безнең өчен ул ничек әйтим инде бик кызык вакыйга булды. Без аны һәр менә өйрәнеп карап йөрибез, кай җирләрдә нишлиләр алга. Безнең акчарлак рәвештә генә кайта алалармы? Алар менә безнең казларыбыз, үрдәкләребез, Алла бирсә, март ахырында су чыккач, без аларны көтеп торабыз. Көтү белән алар безнең сөендереп торыр безнең сулыкларыбызда. Анысын үземдә беләдерим инде 30 марттан калмый торганнар алар. Безнең студиябызда бүген 2 Илгизар, икенчесенә сез бирик әле. Илгизар әфәнде, авыл хуҗалыгы өчен менә 21 март ул нинди көн булып тора? Нинди эшләр башкарга кирәк? Нинди эшләр
башланачак. Менә бу язгы бәйрәм әйбәт, язны каршы алу, аннан соң инде мөселман дөньясында яңа ел дип каршы алу бәйрәм итү. Беренче чиратта инде ул бәйрәм әйбәт, икенче чиратта авыл җирендә яшәүчеләр өчен зур җаваплы чор башлану турында хәбәр итә. Чөнки бит инде ул яз көне авыл кешесе йорт-җанын җыештыра башлый, тигезләрдән чүчләрдән әйбәт. Аннан соң инде әзерләнә башлый чәчү эшләренә. Аннан соң онытмаска кирәк, язның бер көне ел туйдыра дип әйтәләр. Ул гыйбарәдә бар. Шуңа күрә авыл хуҗалыгында безнең хезмәтчеләр инде язгы кырышларын башлауга ныклап әзерлек башлап төгәлләделәр дип әйтергә була. Чөнки барлык техника авыл хуҗалык эшләрендә катнаша торган техника ул 1 апрельгә әзерлек сызыгында булырга тиеш. Үз вакыты белән дип әйтте Илгизәр әфәнде, кошларның килүенә караганда авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре ничегрәк иртәлиме, соңлыймы? Менә астрономик дип әйтгәндә яз килүен без инде уйлыйбыз, качанда кичендә, төнләдә, көндездә температура 0 градустан өскә күтәрелә һәм даими рәвештә җылы температура урнаша. Менә шуны чынлап торып яз килү дип атыйбыз без. Мин көтүемчә, фарславымча язгы чәчү эшләрен ныклап торып 10 апрельдән соң башланырлар. Әмма дә ләкин бүгенге көндә безнең инде 23 елның уңышына нигез салынды көздән бирле. Ул җир эшкәртү 1,756,000 гектарда башкарылды. Аннан соң 171,000 гектарда көзге культуралар чәчелде. Менә алар без уйлыйбыз инде яхшына кышлап, яхшына вегетацияләрен дәвам итерләр дип. Аннан соң бит инде мәшәкатьләр дә арта. Чөнки бүген мәшәкатьләр бакчаларда да арта, чөнки бакча сезоны ерак түгел. Моның турында без рекламадан соң сөйләшербез. Хәерле кич, Таян нуктасы студиясында туры эфирда. Инде хәзер көн белән төн тигезләшү вакыты турында сөйләшәбез дип әйтсәк булыр, чөнки тапшыруның беренче яртысында Фәнзилә ханым Нәүрүз бәйрәме безнең авыз тутырып әйтә торган татар бәйрәме түгел икәнлеген бик бәйнә-бәйнә исбатлады. Ул Иран якларыннан килгән бит инде башлыча зороастризм юнәлешеннән бу якларга суфи әдәбияты аша кергән һәм аның беренче дәлилләре язма кәгазьләре дип әйтгәндә шигырьләр рәвешендә 1630 еллар тирәсендә күренә, 17 гасырда күренә дип әйтгәндә. 17 гасыр урталарында күренә башлый. Менә шулай да көн белән төн тигезләшә дигәне барыбер кала. Авыл хуҗалыгы ягыннан инде күз салдык. Инде хәзер бакчачылыкка күчәбез җайлап кына. Харис әфәнде, ничегрәк Нәүрүзне бәйрәм итәдер егезмәең беренче кичкенә вакытта? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мин инде үзем Тәтеш районы Үтәмеш авылында үстем. Безнең чорда ул Нәүрүз дигән сүзне без белмидек. Шуңа күрә мин барыбыр да бәйрәм булгач, безнең төрки халыкларының аларның барсын да бәйрәм белән котлыйм. Бу безгә нәрсә? Бу безгә сигнал. Тәүлектә 24 сәгать булса, димәк безнең урталап үләбез 24 сәгатьне 12 сәгать төн, 12 сәгать көн. Безнең старт башланды. Хәзер 12 сәгатьлек төн безнең кыскара, көн арта башлады. Димәк, безнең җыклый торган, ялай торган вакыт бетте. Язга әзерләнү башлау. Бакчачыларга килгәндә, әлбәттә, хәзер бит инде безнең күбебез утыртты инде рассадага. Бурыч, помидор, эш башланды. Бөтенләй республикага килгән вакытта, бу бит инде яңа ел булгач, ноктаны карыйкта нәрсә эшләнде. Көзеннән чыннан да безнең Аллаһ Тәгалә без бит инде менә агрономия термины бар, 160 мм, әгәр дә ул шул кадәр дым булса, туфракта, имәк ул оптимальный. Безнең республикада бу хуҗалыкларда Аллаһка шөкер 160 һәм аннан да күбрәгрәк. Бусы иң зур байлык. Икенчедән, уҗым культураларда чәчелдегәч нәрсәң бик матурына үсеш алдылар. Ләкин җәй көне, кыш көне 3 тапкыр яңгыр жауып коркы булды. Шушы куркыткан иде. Менә табигатьтә шулай бит ул яңгыр кыш көне начар булса, хәзер яхшы, чөнки ул куркыны әкрен генә тармар итеп бетерде. Хәзер андый куркыныч юк. Азимуйлар да әйбәт, республикада әлбәттә безнең балтарга алган уңыш складларда күп булса да, ләкин барыбер без инде аңа карамастан язды килеп каршылыйбыз, чәчәбез, укыйбыз, техниканы әзерлибез. Шуңа күрә бакчачыларга килгәндә шуны гына әйтергә кирәк. Без бит инде яшәдек. Кешенең күп әйбере менә машинага без гарюч салсак йөри, гарюч салмасак йөрмәй. Шуның өчен кеше яшәр өчен ашарга тиеш. Ашару әлбәттә вакытны аны бит инде үстерергә тиеш. Менә без беләбез, безнең кибетләрдә нәрсә генә юк. Ләкин без бит аны белмибез, сыйфатын, башкасын. Аннары күп ширләр бар. Әгәр дә үзебезнең менә хәзер бит инде ураза башлана, Алла бирсә безнең менә берсе көнгә. Шуңа күрә туклану, ураза бит ул кешенең чист тартуны да,
тукланыр өчен мин күбрәк әйтерим, менә күп кенә авылларда, җирләрдә яшелчә ризыкларына игътибар бирмиләр. Суганга, сарымсакка, менә укроптыр, петрушкадыр. Ә бит алар кешенең организмын чистартып чыга. Менә яз көне бит инде үзебез берәбез. Кемнедер сүгәбез, бульдозер килеп чистарта икән, ул матур була, коры була, чиста була, бөтен әйбер чистарып кала. Безнең организмда шулай булды. Чистартыр өчен менә шушы үзебез үстергән яшелчәләр инде. Зеленле дибез инде. Әйтегез әле, менә мәсәлән 9 майга кадәр бәрәңгене утыртып бетерәләр иде авылларда. Менә 21 мартка кадәр нәрсә эшләнеп бетерелергә тиеш. Анда помидор утыртылганмы әле, кыярлар утыртылганмы, ничегрәк? 21 мартка кадәр әле менә аның безнең бер вегетация бар инде. Әлбәттә вегетация соңгы елларда безнең озыная, мөмкинчелек бара, шуңа да карамастан барыбыз әйтәм бит, мин кабатлап әйтәм, помидор рассадасы, бурыч раттасы утыртылды. Әле бакчага тимибез. Бакчага тимибез әле, бакчага, чөнки менә әйттек бит инде, вегетация безнең условиядә башлана качан? Көндезге температура һәм төнге температураны берничә кенә кушабыз. Һәм бүләбездә уртача +5тән югары була икән, бездә вегетация башлана. Ягъни уже вегетация башлана. Хәзер утыртсаңсыңмы инде? Хәзер теплицаларга гына утыртып була. Юк, Идә соң түгел. Соң түгел, хәзер дә утыртырга була. Просто инде уңышы аның әзрәк соңрак кына була. Авыл хуҗалыгында бер нәрсә соң түгел. Дөрес эшләсәң, куып тотып була. Луиза, син бакчачылыкка алай бик иртә ашкынмы әле. Монда дөрестән дә хәзерге көндә бакчачылык дигән вакытта инде 21 мартта бакчада кар күчереп уйнасаң гына, анда әле бер нәрсә эшли торган түгел. Ләкин тагын бер мәшәкать артырга тора шушы елларда. Сезгә карап торам инде мин моңсу күзләрем белән тирис турындагы аны нишәтеп бетерделәр инде. Тагын шуны кыскача гына әйтеп узсагыз иде. Ул тирисне быел чыгарабызмы без, чыгармыйбызмы без? Дөресен генә әйткәндә, быел кыш көне җыйган тирисне кырга органик ашлама итеп чыгару тыела. Чөнки әгәр дә шуны бер ел сакламыйча, махсус урыннарда аны шермәгә әйләндермичә, аны кырга чыгарсаң, юридик затларга, крестьян ферма хуҗалыкларына, шәхси эшмәкәрләргә зур күләмдә штрафлар яный. Аны башы эшләгән фермерлар былай да шереме рәвешендә кертә иде. Инде моңа кадәр да хәзер тагын нишәтәсе була инде аны. Аның өчен менә шул теге чит ирисне чыгармас өчен, кулланмас өчен һәм аны калдык, көнкүреш калдыклары дип тапмасыннар өчен, шул көнкүреш калдыклар белән туфракны пишата дип тапмасыннар өчен, әйбит шәхси эшмәкәрләр, юридик затлары һәм крестьян ферма хуҗалыкларына 1 майданда соңга калмыйча Россельхознадзорның Татарстан идарәсенә электрон почтасына гариза җибәрә кирәк. Терлекчелек продукциясын җитештергәндә, менә шул теге тиресне терлекчелек өстәмә продуктлары итеп куллану турындагы гаризаны яки имзаны гариза бит инде әйбит җибәрергә кирәк. Мин тирес чыгарырга җыенам дип язарга кирәк. Әйе, әмма дә ләкин 1 елдан соң бу һәр елны кабатланырга тиеш. Мәсәлән, быелгы ел өчен 1 майдан соң калмыйча, шушы гаризаны юлларга тиеш, электрон почтага әйбит, ул эш көнендә теркәлергә тиеш, электрон почтага килеп җиткәннән соң, киләсе еллар өчен, 2004 ел өчен, менә бу елның 31 декабрьнән соң калмыйча шундый гаризаны тапшырырга кирәк Россельхознадзорның Татарстан идарәсенә. Әгәр шуны тапшырмасалар, менә шул теге тирисне шермә итеп куллансалар да, әйбит, аны көнкүреш калдыкларына тиңләп штрафка татырга мөмкиннәр менә шушы безнең авыл хуҗалык продукция җитештерүчеләрне. Алла сакласын. 21 март белән сезнең җәмәгать бат мәшәкать буйышмасам. Моны уйлап чыгарган кешегә белмим, һәйкәл куярга кирәктер инде. Харис абый әйтеп китте, безнең Наурузны бик үк белмәдек дип, шуннан да өлкән буын ул Наурузны бик үк кабул итеп бетерми, ә менә карга боткасы турында беләм икән. Фәнзилә ханым. Һәм карга боткасы ул татарга ни дәрәҗәдә якын бәйрәм. Безнең радиога әйтмешли, эш турында сөйләшмик әле, әзрәк күңелләргә гайберләр турында сөйләшик дөрестән дә. Әлбәттә, карга боткасы турында безнең менә монда басып торучыларның һәрберсенең карга боткасы турында ишеткәне бардыр инде. Сез дә үзегезнең фикерегезне тимәләргә басып белдерә аласыз. Бер сорауым сезгә. Мәрҗәгать әйтеп килә идем. Менә карагыз әле, без һәр тирис турында сүз күтәрдек тә, бу бит инде тиристән аерылып тора бит инде. Мәсәлән, от тирисе дип әйтик инде, сыер тирисе булганда, ширемәгә 1 елдан соң ул, анысы безнең чыннан да без аны белеп торабыз инде. Ә менә мәсәлән, тавык фермаларыннан, дуңгыз фермаларыннан, мәсәлән, менә тавыктан калган бит инде калдыклар, алар бераз икенче төрлерәк үзен тота табигатьтән дип әйтим инде. Менә монда ничек, алар ничек булса катнашамы, алар менә шул киләчәк законнарыбыз шиктәрәме ничек булса алар,
Бер көндә мен сарык тиресе чыгардым, аның саламы пишәннәре тизгән сәбәп мәле бер елда гына. Бу очракта инде законның исемендә шулай бит инде, әйбәт, терлекчелекнең өстәмә продуктлары турында дигән. Терлекчелеккә кушылык ул кагылмый бер караганда, әйбәт. Авыл хуҗалыгы министрлыгының боерыгы да шулай атала. Авыл хуҗалыгы хайваннарын асраганда барлыкка килә торган маддәләрне терлекчелекнең өстәмә продуктлары итеп кабул итү тәртибе һәм раслау формасы турында дип атала инде. Әйбәт, 671 боерык. Менә шул боерыктан күренгәнчә, аны әлбәттә инде киләсе бәлки тапшыруларда аерым тикшергә шул теге белгечләрне чакырып Россельхознадзордан шулай әйбәт кара кирәктер. Бу очракта минем уйламыйча иң күп зар бит инде килеп чыгадыр, менә шушы кышлык фабрикаларыннан үтилләштерелмәгән дип әйтик инде шит иресне, шит изәкне дип әйтик чыгаралар даган. Ул аннан соң җәй көне җылы теге погода урнашкач дип әйтик инде анда шибеннәр уши башлый. Алар шибеннәр каплап ала шул теге якын тирәдәге авыллардагы йортларны, аннан соң эләнең бик теге сасисе дә килә. Менә шуннан чыгып эшләнгән бу закондар инде әйбәт, ул күзлектән караганда кышлыкка ничек кагыла, бу әле бу законда боерыклардан бик ачылып бетми. Иң исле урыннарга кагылмыйча кала. Карга боткасы турында гына әйтик. Карга боткасы әлбәттә менә ул безнең климатик шартларда карга боткасын шуңа күрә ул карга боткасы дип атала. Карга килгәч бер кадәр әз генә җир алакыла булгач, җирнең менә күпмедер дәрәҗәдә җир ачыла башлагач, карга боткасын үткәргәннәр. Ул әлбәттә аның конкрет 21 мартмы ул, 28 мартмы, әллә ул 19 мартмы, монда төп датаны билгеләүче шарт булган җирнең алакыла булуы. Һәм инде безнең борынгы бабаларыбыз исәпләгәннәр, язны каргалар үзләренең канатлары белән алып килә дип. Без шушындый кышны, ләклекне күрәбез Нәүрүз үткәрүче җылы дип әйтик инде Урта Азия һәм инде шулай ук Азәрбайҗан, Иран дип әйтик инде фарсы телле дәүләтләрдә. Аларда ләклек, ягъни безнеңчә әйтсәк, айс алып килә дип исәплиләр һәм аларда ул шушы Нәүрүзнең хәбәрче кышы исәпләнә. Ә бездә карга боткасында асылында иген игү культы ята. Ни өчен? Чөнки без анда бит боткага ярма җыябыз. Һәм шушы ярма белән без инде бергәләп, менә шушы нинди ярма җыелган, барысын бергә укмаштырып дип әйтик инде ботка пешергәннәр. Төпсый димәк ботка. Төпсый ботка һәм иң кызыгы ул боткага ярманы да, кирәк-яракны да ботка пешерү өчен аны җыйганнар балалар. Һәм ботканы да балалар ашарга тиеш булган. Олылар инде анда авыз итәргә генә төшә торган булганнар, әйсәндә авыз итә торган булганнар. Һәм инде балалар белән бергә анда инде каргаларны да сыйлау. Менә әлеге дә баягы яңа ел, яңа орлык, яңа җирнең җитешүе генә түгел бит әле. Менә анда мин үзем 2004 елда яздырып алган вакытта еллар ничек бара, шулай без яздырдык. Шунда авыл башындагы иң беренче әби үзенең ярмасын, тузын, ул аларның нәселе бирә торган булган ярманы балачага китте. Мин шунда игътибар иттем, күккә караганда менә шаккаттым. Ел менә шушыдыр инде ул дип. Һәм ул мөрәҗәгать итә Аллаһ Тәгаләгә түгел, Тәңре ди. Чөнки бу калыплашкан өндәшү аның анда сакланган нидер ябисеннән, һәм анда беләсезме ул нәрсәләрне әйтә. Җилнең вакытында һәм тиешле исүен, яңгырның вакытында һәм тиешле җиргә ятуын, кояшның тиешле дәрәҗәдә кыздыруын, малларыбызга ашарлык үлән, аларны кышлык чыгарлык җитешкән пешән, салган орлыкларыбызның вакытында шытуын, менә берсе артыннан берсе, әлеге дә менә бу яхшы игенчене, менә бу теләкләрне без инде күңелебездә йөртергә тиешле теләкләр дип исәплим. Шушы урында инде вакыт чыгып бара, җәмәгать камерага карап, матур итеп амин дип кенә әйтәсе килә. Шуны бер яңгылыйбыз. Әйе, Нәүрүз карга боткасы белән безнең җылы, кояшлы языбыз да килер дигән өметтә калабыз. Иң мөһиме исән сау булыйк. Амин.